Татарстанда бәйрәм яллары дәвам итсә дә, авылда эш тукта алмый. Теләче районында быелдан югары технологияле комплекслар гамәлгә кертелде. Бу мал чалу һәм чиби суyu цехы әлегә җитештерү урыннары илкүләм проект буенча ачыла. Алар белән бүген авыл хуҗалыгы министры Марат Җаббаров та килеп танышты. Районның үсеш нокталары турында тулырак Айза Шаймарданов. Менә безнең бу бер сәгать элек яңа туган бозау. Бозау әлегә изоляторда кибә бу Теләче районының Шәтка авылындагы сөт фермасында көн саен диярлек бер бозау туа. Алар автоматлаштырылган система белән туклана. Әнә муеннарында ошейник, менә шул номер буенча керәләр, менә монда компьютерга кертелгән аларның номерлары. Менә хәзер бер номер үзенең ничә кило, 3 килограмм нин ишәдәген сөтен ишәдә ише бетерә килә икән, ул аңа бирми уже. Артыгын эчми. Артыгын ишертми ул аны бирми кармамамы, все алаңа. Шәткәдә сөт җитештерү арткан көненә хәзер 7600 литр савалар, ләкин алда роботлар Тикшерү вакытында онкологияны ачыклаучы белгечләргә акчалата түләү каралган план 2020-2022 елларга кагыла. Рания Абдрахманова, Яңа Гасыр каналы. Соңгы 10 елда сәнәгать өлкәсендә нинди казанышлар һәм уңышсызлыклар булды? Бу хактагы фикерләр белән Реальное время интернет басмасында танышырга мөмкин. Татарстанда бәйрәм яллары дәвам итсә дә, авылда эш тукта алмый. Теләче районында быелдан югары технологияле комплекслар гамәлгә кертелде. Бу мал чалу һәм чиби суyu цехы әлегә җитештерү урыннары илкүләм проект буенча ачыла. Алар белән бүген авыл хуҗалыгы министры Марат Җаббаров та килеп танышты. Районның үсеш нокталары турында тулырак Айза Шаймарданов. Менә безнең бу бер сәгать элек яңа туган бозау. Бозау әлегә изоляторда кибә бу Теләче районының Шәтка авылындагы сөт фермасында көн саен диярлек бер бозау туа. Алар автоматлаштырылган система белән туклана. Әнә муеннарында ошейник, менә шул номер буенча керәләр, менә монда компьютерга кертелгән аларның номерлары. Менә хәзер бер номер үзенең ничә кило, 3 килограмм нин ишәдәген сөтен ишәдә ише бетерә килә икән, ул аңа бирми уже. Артыгын эчми. Артыгын ишертми ул аны бирми кармамамы, все алаңа. Шәткәдә сөт җитештерү арткан көненә хәзер 7600 литр савалар, ләкин алда роботлашкан җитештерү комплексларында булдырмакчылар. 60 тонна сөт савабыз. Январның мына бүген 6-сы. Яңадан 1-2 елдан аны 100 тоннага җитештерәйсе иде. Теләче районында бүген 14 меңгә якын терлек бар авыл хуҗалыгы үсешен бүген авыл хуҗалыгы министры да карарга килде. Сөт ит җитештерүне алга таба югары технологиялы комплекслар белән арттырырга җыйналар, шуларның берсе Үзәк авылында ит чалу цехы. Малны менә шулай пычкы белән кисәләр, малны гомумән чалып һәм эшкәртү өчен биредә бары тик 15-20 минут вакыт кирәк. Яңа ачылган цех 50 миллион сумга төшкән, шуларның 17 миллионы агростартап дәүләт гранты аша бүленгән. Монда бары тик хәләл ит җитештерәләр. Алдагы көннәрдә показатель 40-50 баш мал сую көненә. Күршедә генә бройлерлар сую цехы да төзелгән. Ничә елда үзен аклаячак? Ну, где-то 4 ел максимум дип считаем үземчә, шул чамадан артырга тиештү. Сатачак шушы Теләче районы территориясендә халыкка. Дәүләт грантларын республиканың 36 районында эшмәкәрләр алган инде. Бу максаттан 300 миллион сум акча бүленә. Ел сайын теләүчеләр күп. Агростартап буенча да безнең 200 артык кеше катнашты. Аның теләүчеләр күп, но һәр бөтен җирдә лимит бар. Теләчедә хәзер атта йөрү манежы төзелә. Янда гына плем репродуктор хуҗалыгында татар атлары үрчетәләр. Бу гади атлар түгел, татар атлары үз вакытында юкка чыккан дип саналучы тукым. Инде бүген аларны Теләчедә уңышлы гына үрчетеп киләләр. Хәзер Теләчедә татар атларының саны 65-кә җиткән. Теләче районыннан Айза Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.